Иске Ермек авылы һәм әлбәттә Ермек вагы. Нәкъ менә бу авылда Ермек вагы барлыкка килгән һәм бу авылда әлеге биюне биимичә китми буламысың инде. Хоп, хоп. Hey! Hop, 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 hop. Dönün, dönün. Hey! Hey! Garmınçığa tava varabız. İtibemiz garmınçığa mına olay. Hop, mına olay. Hop, ana olay. Olay. Digitare kümen. Haydi! Әгәр сез татар халык традицион биюен генә бии белсәгез, Ермек вагын җиңел генә өйрәнәм димәгез. Ул үзенчәлекле бию. Аның серләрен безгә Наил абый бераз булса да ачты.